Куплетін. Бізге вақытта тағын 2 куплетін сөйлеген емін. Бұла бесен бұнда да 2 куплет қана сөйлейбіз. Ярый. Баштағы ярый? Давай. Муса Жәлил, бүрілер. Кішілер суғыша, қан құя, кесілі меңнәр шағымырлар, түн буе улашып яқында, исінәніп йөриләр бүрілер. Күпме қан, күпме яш, ат ите, ялтырый бүрінің күзләре, бит бұны түн буе атышып тураган кешеләр үзләре. Бүреләр башлыгы карт бүре, исереп кешеләр канына, йөргәндә сискәнеп туктады, бер авыр яралы янына. Яралы ыңгыраша, саташа, каенга терәгән башкаен, кызганып егетне җил белән тибрәнеп сыкрана аккаен. Кызганып егетне елыйлар, Миләүшә һәм Ләлә чәчәге. Тәгәри үләндә чык түгел, гөлләрнең гөнаһсыз яшьләре. Булды. Хәзер менә Симетинде интервью итәбез. Муса Жәлил фильм төшергәндә кемне уйнаган ин? Кечкенә малайны. Җөмләң белән сөйлә. Мен уйнаган идем Муса Жәлил ролендә бәләкәй шакны күзәтү шундай бер мизгел кебек ине шул бәләкәй шакның ничек уйнаганын, нәрсә эшләп йөргәннәрен, шул үзенең бәләкәй шак мизгелләрен күзәткән шак ролен уйнаган идем мин. Миңа бик ошады.